Сәлем дуслар, эфирда Қалеп. Бүгін бізде қонақта Артур Исламов. Сәлем дуслар, сәлем. Қалеп тапшырын қарап барасың ма? Язмада қарайым, нарысың. Жетшөк әнші қараға тырышамын. Қарар, міне бүгінгі тапшырда нәрселер күтесің? Шаян аралашу. Һәм шаян аралашу. Әйе дуслар, мен де ышанып қалам бүгін бик та шаян аралашу һәм бик та продуктив тапшыру булыр деп. Шул жеңіллікте бик қаты тырышлық, бик қаты күш қойылған. Опертовышына қоялар, төрті байтып жырларға керек. Андай бір жоқ, ол шын Италияда мен бүтін музыканы да тыңдаймын. Дұрыс еткенде качает. Барып жетсе әгәр буят хабар. Сәлем, эфирда Қалеп, бүгін бізде қонақта Артур Исламов үзе. Артур Исламов. Қойсы яғынан бақсаң да музыка білен әйлендіріп алынған ол. Кімдір Артурны опера жешісі боларақ таный, кімдір оңа алқанаттан ғашық. Тушіне күбәләк ілінген джентльмен. Ул да түгел рок йылдыз. Ул һәр вақыт ізденуде, әмма аның ізденуі нәрсә теләгәнен білуден башлана. Опера жешісі болырмын дей, балашақта... Hiç de ойламаған едім. Әкім болырға ойлаған едім? Мен соңғы жырлай башладым. Профессионал дәрежеде дегенде. Тавыш өзгергештен соңына... Неше ештесің? Бала тавыштан, егет тавышына күшкештен соң... 13-14 ешлерді. Шылай? Тавыш ерте өзгерді, шының үшін. Енді қолымда еғаштан соң жырлап қараға болдық. Мен еш демейді. Біздің яңа педагог қайтқан едік. Вокал бойынша. Ақтанышта енді қойды? Ақтанышта бойы Жан Ахметович Мусин. Енді Жан Ахметович болмаса, бұл ел бойынша бір кетмеген болыр енді. Оңа зор рахметлерімді қауанда гілейтіп тұрам. Жылға қадар баян классында оқыдым. Баштан музыка мектебін баян классы бойынша бітірдім. Анарысынан жырға өзімді бағышларға болдым. Кинет түгіл, музыка мектебінен соң әлі Қазан музыка күллиятында баян бойынша оқыдым шылайық. Шылай мұны әлі? Күллияттен соңғына... Күллияттен де баянға? Күллияттен соңғына әлі мен жер бойынша енді профессионал дәрежеде шұғылана баштағым. Кемгәдә җитми ялтан, Кашанда ул җитми. Ул отлак, шатлык бирә, ләкин бәхетле җитми. Артур, мене һәр тауыш үшін бітінде ауыр һәм жеңіл партиялар бар деп әйтеләриме? Мене синең тауышың үшін бұған партиялардан ауырлары қойсылары һәм аларны менә шул ауыр партияларын башқару мөһим җырчы өчен алар кирәк? Әлбәттә, анда жеңіл партиялар юк дисәң була инде. Опера җырчысы ул бик тә зур тырышлык һәм көч таләп итә торган профессия. Анда һәрбер партияга әкренләп үсәргә кирәк. Анда зур партияларга кинәт кенә ябышып булмый, аларга шулай үсәргә кирәк, барырга кирәк. Башта кичкенә генә партиялар алып, аннан соң зур партияларга үзенең тавыш битендә ул безнең шулай әйткәндә голосовой связки ул шундый ук спорт белән шөгыльләнгән кебек, аны шулай үстерергә кирәк. Һәм зур партияларда инде ул хәзер менә мен Фигара партиясын жырлайм, Сивильский цирюльник операсында Россининың кішкене шақта менің хиялдағына енді әлбәттә көз алдына кетіре алмай тұрмын, бірақ қашан жырлармын деп тырышлық арқасында барсаңа да ершіп була. Эгерде тыңдаушыға ол
мына шул арияларны башкару жеңил генә тыңлана икән, бу инде җырчының мастерствосын күрсәтә торган ария булып чыга. Шул жеңеллектә бик каты тырышлык, бик каты көч куелган эш астында тора инде. Мин сезне Алканат төркеменнән хәтерлим. Рок белән кызыксынуыгыз кайчан башланды? Мин яшьнер чактан ук, мәктәп чагында, мәктәптә укыган чакта, шулай гитарага өйрәнә, уйнарга өйрәнгән чактыларда инде бу саны 7-8 класслар. Менә бу алтын казанда мюзикл менә син китеп чыгасың бит шундый рок җырчы кебек. Менә бу шундый. Бу трогопера, аның баш куелышы да шундый. Менә синең чыгышың анда шундый ниндер ассоциациялар тудыра. Менә без яшәп китек Алканатны да, операны да, Артур, менә син төрле җирдә, син төрле җырлар Бүтән җирдә. Син бүтән җирдә. Менә ул тавышның бер үзгә мөмкинлекләре, чөнки кайсы кеше бит инде операда җырлый икән, операда гына җырлый. Менә алар бер-берсенең тәэсире ничек менә. Чөнки менә Илюса Хуҗин әйткән иде, минем менә мондый тавышым бар, мондый тавышым да бар дип әйткән инде ул. Алар бер-берсенә тәэсир итәме һәм алар уңай һәм тискәре тәэсиррәк булырга мөмкин түгелме менә ул төрлечә рок та җырлау, операда җырлау. Әллә алар кирсенчә ярдәм итәме бер-берсенә? Әллә алар бөтенләй кисешмиме? Юк, ул әгәрдә инде бунда стилистикадан барса да тора. Әгәрдә син үзеңне эстрадада җиңел хис итәсең икән, ни өчен эстрада җырламаска, мәсәлән, безнең Совет баритоннарын алсак, Муслим Магомаев, Юрий Гуляевлар, алар бит шулай эстрада җырында җырладылар. Һәм операда да шулай ук бит оста башкаралар иде. Монда күңел хәленнән тора. Мин нишләп теге җырда миңа якын һәм операда якын, миңа теге берсендә генә булу минем өчен кысын. Кысанмыйм. Кысанмый. Кашандыр минем әти, unutman bargan yolu, күргәч сылу әниемнең беренче елмаюы. Алар һаман матур һәм яшь, ә миңа минус 20 яшь. Опера белән танышуны кайчан, нәрсәдән башларга? Бу күңел хәләте. Монда бит операны гына менә сез тыңлагыз, җиң харыш тыңлагыз, опера әйбәт бит ул дип кешегә. Бер кешене бит гайрәте чигергә дә мөмкин. Кайсы кешегә берәр ария галактика нәрсә бу дип. Кайсына да лекция кирсенчә бәлки. Гомумән операга яхшы җырчыларга йөрергә кирәк. Беренче чиратта, иң беренче чиратта. Җырчылар яхшы булса, операны оста җырчылар икән, операны тыңлау бик тә кызыклы һәм рәхәт. Әгәрдә инде теге тыңлаганда интегеп утырасың икән җырчыларны. Андый җырчыларга мин бармас идем һәм алардан башламас идем үземне опера белән таныштыру. Чөнки опера бик авыр музыка, гомумән. Инде алсак, Верди операларын алсак, хәтта мин дә бик теге авырлык белән тыңлыйм. Теге минем теге таләпләр зур профессионаллык буенча да һәм теге җырчылар әгәрдә осталыклар башкарып бетелмәй икән, мин бик тыңлай алмыйм үзем. Менә гади тамашачы каян белергә тиеш инде, каян менә яхшы җырчыны каян гына Бу аны сизәсең бит. Аны гади колакта начар җырчы сразу ишетелә. Син үзең менә 13-14 яшьтән шөгыльләнә башлаган дидең. Кайчан син опералар тыңлый башладың үзең? Операга гомумән минем мәхәббәт дигәндә ул консерваториядә укыган вакытта инде кернәп менә миңа бит опера тыңлаучы авылда үскән егеткә әйтик опера тыңларга бит ул безнең ул якта юк иде. Опера белән инде монда әкренләп шу классика музыкага җырлый һәм шу спектакльләр белән таныша һәм инде үзеңне консерваториядә шу опера классында сынап карау һәм инде бит җырлау гына түгел, монда актерлык осталыгы да бик мөһим. Актерлык осталыгы да миңа бирелгән икәнен сизгәчтән соң
килеп чыга башлагачтан соң да бу мине үзенә тартып алды бу сәнгать. Артур уелны җырласын әле дип язганнар. Мен опера җырчысына кирип киттем. Иң беренче чиратта ул халык җырларына. Джон Ахмедович Мусин ул күп еллар Башкортстанда торды, һәм анда укытадыр иде. Һәм шул үзенең гомерендә ул анда бөтен башкорт халык җырларын, татар халык җырларын, озын көйләрне барсын да белә торган иде. Һәм миңа иң беренче чиратта шушы озын көйләр җыр сәнгатенә мәхәббәт уятты. Хәзер кинәт кенә җырлап чыга алмасмын. Кыска гына да җырлап булмыймы? Чөнки ул халык җырларда аны булай алдымда башкардым түгел, халык җырларына аны шулай ук кыймлыгы нәрсәдә без оперлар, арилар өйрәнәбез. Һәм халык җырында да шулай ук әзерлек кирәк. Аны булай гына алдымда башкарып чыга торган түгел. Соңгы арада нинди ария репетициясы булды? Әйдә безгә кыска гына шуны. Mana do sole più bello in o sole mio sta in fronte a te o sole mio sta in fronte a te sta in fronte a te. Браво! А менә шетелгә китү андый теләк булмадымы? Миңа чит илдә эшләүе күбрәк яшәүен әле уйлаган юк. Эшләүе кызыклы чит илдә. Монда яшәп дигәндә эшләп шулай йөрергә мөмкин. Хәзер тагын тыңлап китик әле Артурны. Кара Булат дөресеннән. Үземнең барасы кирип китте бу опера. Карага. Булыр микән ул тагын? Булыр дип өметләнеп калабыз, чөнки искиткеч опера Эльмир Низамов, Ренат Харис, бик тә теләп башкарыр. Менә уйлап утырам әле, син җырлаганны карап, ничек ул тавыш түзә икән дип. Иң беренче ничек түзә инде, дөрес җырласаң, мәктәбең булса инде тавыш мәктәбе, дөрес мәктәп, школа дигән. Вакытта түзә. Шуның өчен ул мәктәпне алыр өчен әзрәк вакыт таләп итә һәм еллар. Ул теге 12 меңнәр балалар, аларга Ходай Тәгалә тумыштан куелган тавыш бирә. Калганнар инде аны шушы мәктәп аша упражнениялар. Анда укытучы бик мөһим инде. Укытучының шул хәле җаваплылыгы, менә ул бик хәтта бераз куркыныч минемчә, менә ул консерваториядә укыту, менә ул синең яңа килгән кешенең бөтен киләчәк тормышы синең кулыңда, тавыш белән бәйле булгач. Бик мөһим, бик җитди сорау тора укытучы каршында, чөнки ул бит тавышны бозуга бер генә ни җитә. Әзрәк кенә кычкыртып алдым, дөрес түгел итеп, мине укучыны һәм тавышсыз калырга мөмкин шунда ук. Баланың проблемаларын әйтеп бирергә тиеш, хәзер үк. Менә ул аны бөтен юлдан, бөтенесен бер техника буенча түгел, ә һәрбер адәм баласының үзенчәлекләре тавышы. Үзенчәлекләре һәм төзелеше, тамакның төзелеше аның үзенчәлек, үзенчә. Шуңа һәрберсенең проблемасы, нинди проблемалар бар һәм нәрсә өстендә эшләргә кирәк икәнен махсус дәрәҗәдә күрә белергә кирәк.
Жырдан башка сез тагын нәрсә белән кызыксынасыз? Хоббиегыз бармы? Мен башым белән аягыма кадәр Жырдан торамын деген. сәнгать кешесе, иҗат кешесе, шуның өчен ул теге җырдан аерылып торсаң, я ул иҗат итүгә күчәйин. Я шулай ук. Сен үзеңдә алканатка син үзең яза идең. Әйе. Хәзер язасыңмы? Язам. Хәзер алканат инде юк инде алканатны хәйгәп куйдылар. Хәзер үземнең җыр проект өстендә эшлим, сольный проект өстендә эшлим. Һәм шулай җырлар иҗат итәм, аранжировкалар эшлим, тавышларны эшкәртәм. Артур, әмінен сен операларда жырлайсың бит, күп тыңлағансың да сен ол ариялардың партияларына танысың ма екен? Олай ишетсең? Мен үземнекен генә түгел, мен Башқанықты? башка тавышларны да бөтенсен таный кайсы операдан Біз икән. қазір текшеріп қарайыз, біздің бір берем бар мында сені. Қазір мында... Ялгыш әйттем бар сезләр. Fortunatissima per verità, fortunatissima per verità. Бу Дмитрий Хворостовский булды, Цивильский цирюльник операсыннан. Бу менә күптән түгел генә без бу опера белән мин шушы рольне башкарып Голландиядә гастрольләрдә булып кайттык яз көне. Шәп, ничек туры килде ме Хворостовский үстәген алды? Алға таба тыңлайбыз. Бу Белошмасан Мария Каллас барга тиеш. Әйе. Ах, сен Бу Вердима, Верди Юк, бу Денецет. или Беллини, Денецетти. Денецет. Денецеттиның бәлки Элчи ля Мермур операсы булды бу. Әйе. Шулай ук бу операда мин безнең театрда катнашам, Энрико ролен башкарам. Бу апрельдә булды бу спектакль безнең. Так, алга таба тыңлайбыз. Лучан Паваротти башкаруында Денецеттиның «Любовный напиток» деген операсынан «Уна фортивы лагрима» деген тенор тавышы өчен бик тә танылган һәм бик тә тенорларның яратып башкара торган ариясы бу. Тагын берәү калды. Анысын белер микән, Артур? Барып җитсә, әгәр бу ят хәбәр хатыныма минем балама. Бу безнең Бийик Хайдар Бигичев, Нәҗип Җигановның Жәлил операсыннан. Шулай ук безнең театрда бу спектакль бара. Жәлил партиясын Ахмед Агади башкара. Мин бу операда Канзафаров, Сотлыкшан ролен башкарам. Һәм бу безнең Жәлил операсын әле түгел bir şövalyelik Metsi kanalı төшергән иде. Һәм бөтен дөньяга күрсәтелде бу безнең бийек операбыз. Артур, менә моннан 50 Мираз Мария Калласларны тыңладык. Менә моннан bir 50 ел элек булган опера һәм менә бүгенге опера ул нәрсәсе белән аерыламы? Аерыла. Хәзер бөтен технологиялар бик үсә, шундый опера сәхнәсендә, театр сәхнәсендә инде ул яңа утманда видеопроекцияларны әлбәттә чагыштырырга юк. Хәзер кеше шундый дәрәҗәсендә шоу
қарап қайта һәм қараға дип киләде. Җырчының аның нәрсәсе үзгәрми, аның техникасы үзгәрми. Әгәр дә инде Мари Калласлар шул опера җырчыларын алсак, 50 ел элеккеге җырчыларны алсак, аларның мәктәбе чын Италия мәктәбе буенча җырлыйлар. Һәм кызганычка каршы бүгенге опера җырчыларына калсаң, чөнки Италиядә дә һәм дөнья буенча да инде бу итальянская оперная школа дип әйтгәндә ул укытучылар да һәм инде моны кемнәр бу техниканы белә, алар инде кызганычка каршы юкка чыгып, бетеп баралар. Хәзерге җырчыларга миңа калса бөтенесенә дә шушы техника җитеп бетми. Кеше бит инде үле опера җырчысы анда инде гади халык дигән анаман кеше. Опера тавышынан да куялар, ничек тортып байтып җырларга кирәк. Андай бер юк, ул чын Италиядә мәктәбендә берничә бер җирдә талай өйрәтмиләр. Анда менә сиңа ничек тавыш бирелгән, аларны матур итеп, дөрес итеп Тартып чыгаралар шул тавышны. Тартып чыгаралар һәм үстерәләр. Шушы синең Шул нигездә, үз тавышың нигезендә үстерәләр. Артур үзе нәрсә тыңлый икән? Нәрсә генә тыңламыйм. Мин бөтен музыканы да тыңлыйм. Эстрадамы, поп музыкамы, рок музыкамы, джаз. Күңелгә нинди музыка рушайтканда качай. Опера җырчысы булу өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Беренчедән тавыш булырга тиеш. Монда барсы да булыша. Егердә бөтенесе җыелма комплекста икән инде, бу инде 100% уңыш бирә була, чөнки тавышы да искиткеч, кыяфәте дә искитмәле. Мисал уже суперзвезда диергә була. Шуның өчен монда аерым әйтеп булмый. Хәзер Артур синең турында фикер тыңлап алыйк әле. Мин Артурны бик күптән үк беләм. Без аның белән башта училищеда бергә укыдык, аннары соң консерваториядә, аннары соң инде аспирантурада. Хәзер инде без гаилә. Һәм менә без шуңа хәтле күп еллар бергә һәм бер тапкыр да ачуланышмадык. Менә шундый кызык факт бар безнең. Икебез дә бик тыныч кешеләр. Бер караганда бит инде без җырчылар, без сәхнә кешеләре, без җыр, музыка яратабыз, сәхнә яратабыз. Әмма сәхнәдән төшкәч, өйгә кайткач, безнең өчен иң шундый зур бәхет ул тынлык. Менә Артурның шундый бер кызык ягы бар. Ул өйдә матур киемнәрне кияргә ярата нишләптер. Без менә магазиннан алгач, өйгә кайткач, ул матур киемнәрне ала да кия дә һәм шулай йөри инде. Мин әйтәм, әзрәк искерәк киемнәрне йөрсәң дә була бит инде. Ул мине тыңламый. Шушы матур киемнәрдә өйдә йөри ул. Менә хәзер инде минем сорауым. Артур, әгәр дә синең яныңа Аллаһ Тәгалә килсә, һәм инде шундый сүзләр әйтсә, менә хәзер бер теләк телә. Аны хәзер үк үтим. Дисә, ул нинди теләк булачак? Менә шулай Эльза Заяди үзе булдыңыз. Кызык, көтелмәгән. Еллар бармасын иде, ул кеше картаймасын иде. Кызык бу бөтенебез өчен дә булды дип әйтәк булды. Эльза белән без сөйләштек әле, башка әйберләр турында да Эльза әйтте. Артур белән җырлаганда бик җиңел дип. Хәтта ялгыш киреп китсәң, соңга калсаң, ул һәрвакыт алып китә ала дип. Хәзер дә минем такташтан өзектә карап китик инде.
шулайда. Бик ошады bu türü. Ничектер ул бик нидер тоташ, нидер табигый, һәм ничектер безгә дә бик яккан, бик ошады. Миллилек бар. Ильясның музыкасында безнең электән килгән үзебезнең Жиганов тан башланып килгән Сәйдәшевтән дип алган миллилек. Бер табигый менә ул. Ясалма түгел, хәзер бит төрлечә музыка бар. Менә бунда ничектер ул бик җылы. Менә тагын җырлаган тыңлап киттек әле Артур белән Эльзаның. Sizga qarayım da менә сезнең ул тавыш җырны чыгара торган тавыш сезне шул хәтле матур дип күрсәтә. Менә ничектер белмим, менә ычкыннар яна күзегездә. Тавыштан кешене матурлана. Җырда фальш булырга тиеш түгел. Фальш ялган. Сәхнәгә чыккансың икән, үзеңне бөтен килеш бирегә әзер булырга тиешсең. Чөнки шул чакта гына син тыңлаучыга үзеңнең энергияңне бирәләсең һәм ул теләгән әйберен үзенә ала. Минем Артурны әле алга таба тыңлыйсы килә, җырлаганын тыңлыйсы килә. Аның җырлавын түгел, үзең генә тыңлап утыру да шундый рәхәт. Тавышын мин бик яхшы кигә киләндем хәзер. Әмма кызганычка каршы тапшырыбыз ахырына якынлашты. Шушындый матур югары нотада кадетне тәмамлыйбыз. Хушыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Дуслар, чираттагы калеп тапшыруу тәмам. Бүгін бездә кунакта Артур Исламов иде. Ничек сиңа бүгенге тапшыру? Бик тә күңелле, бик тә шәп. Киләчәктә дә сезгә зур уңышлар. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәм шулай шаян күңелдә калыгыз. Рәхмәт Артур, үзеңә килгән өчен, иҗатыңда зур уңышлар. Әле алга таба да син белән күрешербез дип ышанып калам. Сезнең белән дуслар инде без саубуллашабыз. Киләсе атнага кадәр хушыгыз. Сау булыгыз.